Ассаламу алейкум. Уитр намазы турасында һөйләп киттегез дип һораганда, бында бер җавапты алгандар әлбәттә, ләкин ул кыска гына йитмәй. Шуңа әйдәгез Ханафи мәзһәбе буенча уитр нисек кылына шуны һөйләп китәйек. Кардәшләр, беренчедән Ханафи мәзһәбе буенча уитр намазын ваҗиб дип атайлар. Ваҗиб дигәс, димәк ул сөннәт кенә түгел. Ул нык кәрәкле, уны калдырырга ярамай. Ханафи мәзһәбе буенча уитр 3 рәкъаттан тора. Һәм ул магрибка охшаган акшам намазына инде. Димәк, икенче рәкъаттан һуң ат-тахиятка утырырга кирәк. Беренче рәкъатта Фатиха сураһы укылала. Галимдар шундый кәңәш бирә, А'ла сураһын укыгыз диләр. Фатиха һәм А'ла сураһы. İkinci rekattan hun Fatiha uqlala, El-Kafirun surahı uqla. Hem ayttık bitinde ikinci rekattan hun at-tahiyatka ultırabız. Şunan at-tahiyatты uqğandan hun üçüncü rekatka turağız da tağın Fatiha hem İhlas surahın uqıyız. İhlas surahın uqıb bitkəs Allahu Ekber deyip qulığızı kiri urununa qaytarağız da Oşu qunut duaһын uqıyız. Allahumma inna nesta'inuka ve nestağfiruka ve nufni aleykel hayra kullahu ve la nakfuruka ve nakhla ve natruku men yefjuruk. Allahumma iyyaka na'budu ve laka nusalli ve nasjudu ve ileyke nes'a ve nahfidu narju rahmetek ve nakhsha azabaka inna azabaka bil kuffari mulhiq. Kardeşler, nindeydir kitapta oşu Doğanan ayrılıp turgan birey doğa күрһәгез, аптырамагыз, чөнки ул догаларның да төрле һүзләре була. Шуга аптырамагыз. Бында укыган һымак түгел, ә икенчерәк булһа, был кадимге күренеш. Ошы кунут дугаһын уку Ханафи мәзһәбендә ваҗиб. Уны калдырырга ярамай. Бында һорагандар, уны алмаштырырга буламы дип. Яки нимәлер өҫтәргә тип. Өҫтәргә тигәс тә ошо һүҙләргә нимәлер үзгәртеп өҫтәргә кәрәкме инде, ләкин үзегез нисек әйтә алагыз, ниндәй дуга әйтә алагыз, шуны әйтергә тиешегез. Ошо кунут дугаһын ятлай алмайым дип кайһы бер кешеләр ызалай бит инде. Кардәшләр, әгәр әлегә мана ятлау кыйын икән, исмаһым ошо 3 һүҙҙе. Аллаһумма гфирли. Аллаһумма гфирли. Эй Аллаһ, мине гафу ит. Ошоны гына әйтһәлә, ул тимәк кунут дугаһын yerine yetkirip укыган булып һанала. Мана шундый намаз 3 рәкъат кунутта әйттек бит инде, ул да ваҗиб, уны калдырырга ярамай. Был намаз, витр намазы Хаким имамдың Мустадрак китабынан алынган, шулай ук Тахауи дигән галим да уны китерә. Гомумән Ханафи мәзһәбендә ошо витр ваҗиб, ул кайһы бер сахабалардан алынган. Шуга витрдар калай айырыла, без теге аңлай алмайбыз. Бер ердә бер төрле аңлаталар, икенче ердә икенче дип аптырамагыз. Әгәр һез Ханафи мәзһәбе буенча касандыр өйрәнгәнһегез икән, мана әле һөйләп киттек бит инде бит. Ана шулай укыһагыз була. Шулай, кыскасы, кардәшләр.